Кичен мамага ләчтек сатырга звонить иткән идем, кайчан кайтып үрдәгегезне алып китәсез, алайса безнең морозильникта уже урын юк дигәч, искә төште, что дүрт көннән уже Яңа ел, ә минем өстәлгә куярга киртек тә алынмаган. Тиз генә дүрт кәгазьлек список язып, авылдан бәрәңге төяп алып килгән капчыкны бушатып, бер аяк киемен киергә дә онытып чыгып сыздым кибеткә. Башта алган идем кәрзинно списокны искә төшергәч, тележкага алыштырып килдем. Бәрәңге, кишер, суган, күкәй Wildberries'тан заказывай иткән идем, оливье салатына колбаса алырмын дигән идем, хакын күргәч, сразу вегетарианствога күчергә уйладык. Селедка под шубой эшләрбез, если әти Буадагы балыкчылардан берәр балык селтәп алып менелсә, печенье алып тормаска булдым, ния без Яңа елда чәй эчеп утырабыз что ли? Кстати, эчү дигәндә, минем иң яраткан шампан шәрабе безнең яңа машинаның бер тәгәрмәче бәясе булган. Ярания безнең крандагы хлоркалы су чем хуже дидем дә кире куйдым. Икра, красная рыба, креветки, ракларны сразу списоктан сызып бәрдем, фруктылар кырыннан үткәндә хакларын күрмәскә күзне йомдым да, алма кирәкми, без ат түгел, банан кирәкми, без маймыл түгел, ананас кирәкми, без бай түгел, дидем дә киттем. Ну, аннан кире борылып, бер штук мандарин булса да алдым инде, хотя бы Яңа ел исе чыксын дип. Заказ Wildberries'тан килеп җитмәде, потому что буран, именно утырабыз без Яңа елны каршы алырга әзерләнеп, дүртәү бер мандаринга карап.